Исхақиның әсәрләренең һәр берсендә тасвирлау бар. Исхақи шундый автор, ул әгәр дә аның әсәрләре сәхнәләштерә икән, артист өчен дә, режиссер өчен дә анда бик күп шундый ярдәм итә торган тасвирлау, күзаллау системасы Исхақида бик зур. Шуңа күрә мин инде хәзер менә 4-нче Исхақиның 4-нче әсәрен сәхнәләштерәм. Һәр вакытта аның прозасы минем өчен ул ярдәм. Бу спектакльнең бәясе нәрсәдә? Бу безнең гореф-гадәтне яшьләргә таныту өчен. Гает бәйрәмендә яшь кеше үзен ничек тотарга тиеш, ничек үзен әзерләргә тиеш, эчтән, тышкы яктан. Менә бу гореф-гадәтләр безнең. Дин дәресләре дә әлеге спектакльдә бик күп. Яшь баланың тавышын аны кыз бала гына бирә ала, һәм кечерәк буйлы миниатюрный кызлар һәр вакытта шундый миниатюр матурлар. Мин Ләйсән Закирова исемле үземнең курста дәресләр алган үземнең шәкертемне бу спектакльдә күрдем. Ләйсәнгә караганда Әхмәдулла образын кыз бала уйный икән дигән бернинди сорау да тумый. Чөнки ул бөтенләй белән ул бала. Өстәмичә булмайды. Менә бу шәкертләрне иң беренче башлана мәдрәсә. Ул юк хикәядә. Мәдрәсәдә гомумән аннан соң ул бит тәмамлана. Менә шушы малай бара, аннан бөтенесе дә көләләр, корым белән буялган, читек белән киеп бара. Без аны төшкә әйләндердек. Һәм без аны шул хәтле аның өзелеп шушы кәҗүл читекләрне көтүен без шул хәтле мыскылга калдырасыбыз килмәде. Менә шулай үзгәртергә туры килде. Әлбәттә режиссер аны мин бер төрле ясам, режиссерның үзенең кулы да кергән әлбәттә, минем генә язмалар анда ул гына җитәрлек булмаган инде аның өчен, ләкин бик кызыклы ул шишелешләр тапкан. Менә бу бер дигәндә нинди беләсең, менә бу ай күрдем аман белән, яттым ай Аллам, менә аларны инде мин үзем тәкъдим иттем инде, бу минем бала чагымнан отып калган шушы дугалар әни өйрәткән. Менә әни өйрәткән дугалар менә бу пьесада бик кирәкле булдылар. Аларга Исхақида әлбәттә юк. Менә шундый өстәмәләр керде. Әлбәттә ул 4-5 битлек хикәядән менә 1 сәгатьтән артык булырдай спектакль ясардай текст язу. Әлбәттә миңа бик кызыклы булды аны эшләп. Мин аны рәхәтләнеп эшләдем, рәхәтләнеп.